Тыныш булсын тормыш, аяз булсын күкләр, матур яшәүләргә ни җитә? Яле әйтегезче, кемнәр белә? Алда безне тагын ниләр көтә? Ниләр көтә безнең аткан таңда? Ниләр көтә тормыш иткәндә? Искә төшсә соң булмасмы икән? Көтмәгәндә, гомер беткәндә, нәтиҗәсе ничек яшәвеңнең? Ниләр кылдың тормыш хакына? Бастыңмы син берәр мәртәбә алгы рәткә, гомер хакына? Әгәр шулай булса, син яшәгән, артларыннан эзләр калдырган, тормышларын бераз катлаулы, әйтерсең лә бераз талдырган, горурлыгы булып туганнарга, иптәш булып якын дусларга. Яшә шулай, мәңге яшә, кеше, отпор биреп явыз дошманга. Ниятләрең изге булса әгәр, син җиңүче җирдә һәрдаим, синең өчен һәйкәл салдырып куеп булыр иде, мөгаен. Автор Гөлнур Галимова.